Чираттагы котлау сәләмебез татар Сайман авылында дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Нянюкин Фәрит Кәрим улына юллана. Бүген ул үзенең 70 яшьлек олы юбилеен каршылый. Шушы онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Зөлфия, кияве Али, оныклары Әлфия һәм Алия, Юсуповлар гаиләсе һәм кодагыйсы котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әтиебез тумышы белән татар Сайман авылыннан. Гади авылда үсеп башлап мәктәпне тәмамлый. Аннары илебез алдында булган хәрби бурычын Львов шәһәрендә намуслы килеш үтәп кайта. Шуннан соң гаиләләре белән Ташкент шәһәренә күчеп китәргә дип карар кабул итәләр. Ташкентта инде ул гидромелиоративный техникумда һөнәри белем ала. Кулына дипломын алгач, яшь егет Андижанер строй оешмасында хезмәт юлын башлап җибәрә. Аннары Трест оешмасының вәкиле булып, Арал водострой каршысында эшләп килә. 1982 елны алар барыбер туган якларына күчеп кайтып, Николаевка бистәсендә урнашалар. Анда да ул тик тормый. РСУ оешмасы директоры була, аннары общепит директоры, соңыннан завод конторында җитәкли. Ахыр чиктә үзенең агропромсервис оешмасын ачып, үз алдына эшли башлый. 2005 елда алар әниебез белән Тольятти шәһәренә күчеп китәләр. Әтиебез гел көлеп әйтә: "Минем иң олы байлыгым ул яраткан хатыным Дания, кызым Зөлфия, улым Ренат, киявем Али. Ә менә йөрәк даруларым, ул оныкларым Әлфия, Алия һәм оныкшам Аминочкам" ди. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калганында, күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 70 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Сезгә кунакка кайтканда ишекләр ачык, әнкәйнең табыны корган, өйдән тәмле бәлеш исе чыга. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Халык алдында олы ихтирамга казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Инде бихисап еллар узса да аны бар төштә дә онытмыйлар. Олысы да, кешесе дә тик җылы сүзләр белән генә телгә алалар. Чөнки ул дөрестән дә бик йомшак күңелле кеше. Без баланыклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез бер. Газиз әниебез белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 70 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 70 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта үткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 2 балаң, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Мөмкинлекләр чыккан сайын яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Фәрит Кәримович, олы юбилеегыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Кешем, ул минем әтием, аңлашан, заманча карашлы. Үземнең серләрне әтидән яшермим, һәм белә ул минем дусларны. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул ямен, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә.
Саклаучым, минем саклаучым